бит ите başlagaçtım. Tege полицейский немецлар, анда хохоллар иде. Немецлар юк иде полицияда. Полицияда шул хохоллар ташлап кетип, качып киттелер. Бу пленныйлар инде без барыбыз ул вакытта бүтүнүбүз жыйылышып, кайсы кайда анары теге американецлар келип, бизни жыйып, сухой паёклар берип, балаларга не берип, шоколадлар берип, сгущенкалар, говядный берип, шунда бизни неттилер уже регистрация яшый башладылар. Регистрация ясагачтан әйттеләр, кем монда каласы килсә, калсын, кемнең китәсе килсә, китсен дип, аннары әти белән әни мине кулдайны, кулда как раз мин уже 3 яшьлек бала идем уже, шунда безнекеләр уже әти белән әни икенче якка, Совет армия ягына киттеләр. Китеп, анда регистрацияларны үтеп уже нитеп, әтине кайдан туылган, кайдан килгән, әнине дә нитеп, шуннан сорап, аннары сез монда регистрация үткәчтә, әтине фильтрация үткәчтен, безнең Совет Союзга бер нинди претензиясе юк, риза дип, нитеп, шуннан соң аны менә кайда пленга төшкәнсез, әнә шунда кайтып, шунда урнашып, документларыгызны алып китеп, аннары әти белән әни Донбасска тагын килеп, Прокопьевск шахтасы иде Донбасста. Әнә шунда кайтып, документлашып, нитеп, соңыннан уже 49-нчы елларда, 1948 елда Өзбекстанга китеп, әнә шунда Ургушайда әти шахтада, урановый шахталарда эшләп, шунда урнашып калган иде, урнашып, әти теге чирләп уже, силикоз иде аның ярты үпкәсе юк иде, силикоз булып, җиңел эшкә күчеп, аннары Папка күчеп киттек, Пап районына. Пап районында анда әти урнашып тоже, без дә урнашып уже, шунда яшәп, 50 ел шунда яшәдек Үзбәкстанда. 50 ел яшәп, анда балалы булдык, нитеп, балаларым укышны бетереп, аларны укышка җибәреп, шуны әйтеп, пенсияга чыктым. Пенсияга чыккачтан уже теге әлеге булды бит әле перестройка. Шул перестройка вакытында анда безгә анда тормыш авыррак булды. Авыррак булгачтан мин малайым янына күчеп киттем. Сеңелем балалары белән монда Кукаш әнинең өенә кайттылар. Аннары мин сеңелем кызым яныннан соң анда яшәмим дип, мин монда килеп йорт сатып алдым. 2002 елда йорт сатып алдым да 2 ел гражданством юк иде. Болай да, ярый, кызым ярдәм биреп торды миңа. 2 елдан соң гражданство алып, и как раз менә бу нидә килде, статус узника.